Шимбә көн үткәннән соң Магдалалы Мәрьям, Якубның анасы Мәрьям һәм Салуми Гайсәнең җәсәден майларга бармакчы булып, хуш исле майлар сатып алдылар. Атнаның беренче көнендә иртән-иртүк кояш чыгуга алар кабер янына киттеләр. Мәгарә узын томалаган ташны кем читкә тәгәрәтер икән диешталар бер-беренә. Килеп карасалар, ташны читкә тәгәрәткәннәр. Ә ул таш бик зур иде. Мәгарә эченә керүгә алар уң якта утырган ап-ак киемле бер егетне күреп, куркып киттеләр. «Курыкмагыз», диде ул аларга. «Сез хачка кадакланган насаралы Гайсәне эзлисездер. Ул үледән терелде. Монда юк ул. Менә аның яткан урыны». Гайсәнең шәкертләренә һәм Петргә: «Гайсә сездән алда Галилеягә бара торыр. Ул алдан әйтеп куйганча, аны шунда күрерсез дип барып әйтегез». Кытлары алуныдан калтырап төшкән хатыннар мәгарәдән чыгып йөгерделәр. Алар бер кемгә бер сүз әйтмәделәр, чөнки бик нык курыкканнар иде. Атнаның беренче көнендә иртә таңда үледән терелгәч, Гайсә иң элек Магдалалы Мәрьямгә күренде. Кайчандыр бу хатыннан ул 7 җинне куып чыгарган иде. Мәрьям барып элегрәк Гайсә белән бергә йөргән һәм хәзер хәсрәткә төшеп елап утырган кешеләргә Гайсәне күрү турында хәбәр итте. Алар Гайсәнең исән булуына, Мәрьямның аны күрүенә ышанмадылар. Шуннан соң Гайсә шәһәрдән китеп баручы 2 шәкертенә башка кыяфәттә күренде. Алар кире кайтып, башкаларга хәбәр иттеләр. Әмма аларның сүзенә дә ышанмадылар. Гайсә ниһаять ашап-эчеп утырган 11 шәкерт алдында пәйда булды һәм аларны ышанмаулары, үҗәтлекләре аның терелгәнен күрүчеләргә ышанмаган өчен шелтәләде. Ул аларга бөтен җир йөзе буйлап йөреп чыгып, һәр җан иясенә яхшы хәбәрне таратыгыз, диде. Иман китереп суга чуму йоласын үтәүче котылыр, инанмаган кеше исә хөкем ителер. Иман китергәннәр төрле галәмәтләр күрсәтерләр. Минем исемем белән җиннәрне куып чыгарырлар, яңа телләрдә сөйләшерләр. Кулларына йылан алсалар яки агу эчсәләр, аларга зыян килмәс. Авыру кешеләргә куллары белән орынсалар, тегеләр савыгыр. Шул сүзләрне әйткәннән соң, Хәким Гайсә күккә алынып, Аллаһының уң ягына утырды. Ә шәкертләре китеп, бөтен җир йөзе буйлап яхшы хәбәрне таратып йөрделәр. Һәм Хәким Гайсә аларга ярдәм итеп, аларның сөйләгәннәрен илаһи билгеләр белән раслап торды.